Рамазанда һәрбер изге эш. Ул ураза ул үзе бер изгелек. Ураза тотканда, альхамдулилlah, ашарга пешерүгә күп вакыт китми, ашауга күп вакыт китми. Шуңа күрә ул вакытларында кулыңа тотып Коръән укырга кирәк. Элек-электән сахабалар, галимнәр тырыштылар бу айда хәтта гади башка китапларын калдырып, дәресләрен туктатып Коръән укырга. Чөнки Коръәннең бер хәрефенә 10 савап, һәм тырыштылар, кемдер 3 көнгә бер мәртәбә, кемдер атнага бер мәртәбә, 7 көнгә, кемдер инде аена бер мәртәбә укып чыга Коръәнне. Шуңа күрә Коръән укырга кирәк, күп дугалар кылырга кирәк бу айда. Бик күп дугалар кылырга кирәк, чөнки тамагың ач, телең, авызың кипкән, кем ризалык өчен? Авырып ятканга түгел бит. Суыткышыңда ризык булмаганга түгел, Аллаһ ризалыгы өчен калдырдың. Димәк, я Раббым, авызым кипте, синең ризалыгың өчен кабул ит дугамны, үземә, балама, гаиләмә бәхет бир дип, менә шулай арвахларга дуга кылып, бик күп дугалар кылырга кирәк бу айда. Чөнки Аллаһ дугаларны альхамдулилlah кабул итә. Һәм инде шулай ук мич башында ятып, теге мин уразада хәлем юк дип, хәлсезләнеп, быйгып йөрергә түгел. Киресенчә хәлең булмаса да тырышырга кирәк, бәлки туганнарның хәлен белергә, шалтыратып хәл әхвәлләрен белергә. Бик күп байлар бу айда закатларын чыгаралар. Ул закатларны оештырырга кирәк. Менә ифтарлар үткәрәбез, аларны оештырырга кирәк. Әлбәттә, быел инде дуга кылып торабыз, булырмы, юкмы ифтарлар, чөнки күрәбез бит менә эпидемия бара, кызганыч дуга кылабыз инде, Аллаһ шифа бирсен, котылырга язсын. Куркып торабыз, ләкин шулай да инде өметләнәбез, Аллаһның рәхмәтенә әзерләнәбез, иншалла. Шуңа күрә әлбәттә актив тормыш барырга тиеш Рамазанда. Актив тормыш. Чөнки бу йоклап ята торган ялкаулык ае түгел. Монда күп тырышырга кирәк. Тырышмыйча җәннәт булмый.